Барыгызга сәлам. Әгәр дә Рөстәм Гыйззәтуллинның яз килә дигән йырын Яз килә. Король и Шут төркеме башкарса, нисек килеп сыгыр ине икән? Әйдәгез карайык. Бәдән урамда байрам, күңелдәрдә лә байрам. Тәүбәсез көлләрдә тотып мин һиңа барам. Куйса әләрләшмәй кешек татып бит беләм һәркем кәлә кәрәк һөю яратып. Кемгә әҙерәк кәрәк, кемгә күберәк. Ләкин матурым бәгърем һин бит яшерәк. Ишетәм йөрәгең шәберәк тибә. Сөнки безгә яз килә, яз килә. Безгә мәхәббәт бирә. Яшь кызларның йөрәкләре шәберәк тибә. Уйламам ул мине, яратмай тиеп. Һинең өсөн генә килдем ак күлмәккә. Ярамай беркемдә кәһетергә. Кеше һөергә тишәм һөелергә. Әйдәгез дуслар бергә булайык. Күңел асайык, йырыдар йырлайык. Ишетәм һеҙҙең йөрәк шәберәк тибә. Сөнки безгә яз килә, яз килә. Безгә мәхәббәт бирә. Яшь ҡыҙҙарҙың йөрәктәре шәберәк тибә.